Узган чыгарылышта без улы яшькә җитеп үлгән кешене җир куенына салыр алдыннан ярдырырга кирәкме дигән репортаж күрсәткән идек. Ул җәмгыятьне икегә бүлгән тема. Бер якта дөньяви законнар, икенчесендә шәригать кануннары. Әлеге материал эфирга чыкканнан соң бу атнада Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгында өч яклы очрашу узган. Анда министр Марсель Миңнуллин, Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин, Татарстан буенча тикшерү идарәсе башлыгы урынбасары Павел Олейник катнашкан. Аның нәтиҗәсендә дини нәзарәте белән министрлык арасында хезмәттәшлек турында уртак документ әзерли башлаулары билгеле булды. Ул имзаланганчы узган очрашу турында да документның асыллары хакында да мәгълүмат бирмиләр. Рүзәл Шәрипов очрашуда яңгыраган фикер тәкъдимнәр турында. Улы яшьтә вафат булган мөселманнарны ярыргамы, юкмы? Бу хакта Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгында дүшәмбе көнне очрашу узган. Җыелышның диния нәзарәте тәкъдиме белән оештырылуы мәгълүм. Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин, министр Марсель Миңнуллиннан тыш, тикшерү комитеты җитәкчелеге, Аксакаллар шурасы рәисе, суд медицина экспертизасы бюросы җәлеп ителгән. Төп гызыр мөфтият вәкилләре җаваплы органнарга республика мөселманнарының борчуын җиткерә. Картайы бүлүчеләргә патологоанатомик тикшерү уздырмау мөмкинлеген карау. Очрашуда мөселманнардан яңгыраган төп дәгъва шәригать кануннары буенча үлгән кешенең тәненә зыян китерергә ярамый. Бу үтерелгән дип шикләнелгән кешеләргә генә кагылмый. Шуңа мөфтият, министрлык һәм тикшерү идарәсе җитәкчеләренә мәетләрне яру тәртибенә аныклык кертү тәкъдиме белән чыккан. Яңгыраган тәкъдимнәрнең һәрберсе буенча фикер алышулары билгеле. Беренчедән, министр белән тикшерү идарәсе җитәкчесенең беренче урынбасары Павел Олейник федераль канун белән расланган күрсәтмәләрдән тайпылырга ярамавын искәрткән. Икенчедән, ярдырудан баш тартырга теләгән кешеләргә аңлату эшенең тиешенчә алып барылмауы ачыкланган. Җитәкчеләр шәһәр районнардагы җаваплы затларга әлеге бурычны тагын бер кат искәртәчәк. Шулай ук алар халыктан килгән һәр мөрәҗәгать аерым каралырга тиешлеген таный. Узган атнада репортаж эфирга чыкканнан соң безнең социаль челтәрләргә дә халыктан мөрәҗәгатләр килә башлады. Материалны 20 меңгә якын кеше караган инде. Тамашачыларыбыз үз фикерләрен язып калдыра. Онкологиядан үлгән кешене нәрсәгә ярырга? Ярсалар да акча кирәк, ярдырмасалар да түләргә. Акча кайыру инде бу. Күптән түгел бер видео куйдылар. Трактор шүмешендә 92 яшьлек әбине моргка озаталар. Машина керергә юл юк дип, сүзләр җитми. Ул 92 яшьлек мәетнең нәрсәсен тикшерергә? Трактор шүмешенә салып моргка алып бару кыйссасы балык бистәсендә апрель башында булган иде. Ул җәмәгатьчелектә шау-шу уятты һәм шулай ук сораулар тудырды. Безгә мәгълүм булганча, дүшәмбе узган очрашудан соң сәламәтлек саклау министрлыгы белән диния нәзарәте арасында хезмәттәшлек турында документ әзерләү карары кабул ителә. Ике оешмада да моны расладылар. Шулай ук министр Марсель Миңнуллин өлкәннәр диспансеризация үтеп, табибларга даими күренеп торса, мәетне ярдырмый калу юллары каралачак дип белдергән. Бу мәсьәләгә тиздән нокта куелыр дип өметләнәсе генә кала. Рүзәл Шәрипов, Рәмзил Гарипов, Адымнар.